Күпләп эшли торган эш безне авырыдан дәвалый. Бу гыйбарәне инглиз шагыйре һәм драматург Уильям Шекспир әйткән. Бу белем дөньясы тапшыруы. Бүген без һөнәрләр турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Тәмле һәм сәламәт ризык. Казан мәктәбендә туклану культурасына ничек өйрәтәләр? Бар һөнәрләр дә яхшы. Ни өчен халыкара сервис клиентын студентлар гына түгел, остазлар да сайлый? Тиз көчле җитез. Балалар спорт рекордларын ничек куя? Безнең илдә мәктәптә туклануга соңгы елда зур игътибар бирелә. Башлангыч сыйныф укучылары өчен бушлай төшке ашлар кертелде. Элек булмаган урыннарда кайнар аш оештырылды. Мәктәп ашханәләрен ремонтлау һәм төзекләндерү эшләре алып барыла. Ниһаять, мәктәп туклануын оештыру мәсьәләсе дәүләт дәрәҗәсенә күтәрелде. Чөнки балаларны дөрес ашату ул сәламәт киләчәк буын нигезе. Татарстанда мәктәп туклануы күптән оештырылган һәм башка төбәкләргә уңышлы итеп таратыла. Чылбыры катгый төзелгән азык-төлек белән тәэмин итүчеләрне сайлап алудан алып, ата-аналар комитетлары әзер ризыкларны тикшереп торуга кадәр. Ата-аналар кайсы көнне дә мәктәпкә килеп ризыкны татып карый ала. Шул рәвешле аш-су сыйфатын ашханәдә чисталык, пешекчеләр өчен бәяли ала. Казанда тәмле һәм дөрес туклануны беренчеләрдән булып 146 номерлы мәктәп башлады. Биредә элекеге ашханәдән чып-чын ресторан булдырып кына калмадылар. Укучыларга аш-суны эстетик кабул итүгә дә өйрәтәләр. Төшке аш тәмле һәм дә күңелле шартларда булырга, иртәнге ашлар шәхес тәрбияләргә тиеш. Эльвина Минабетдинова күргән белгәннәре белән уртаклашыр. Швед өстәле күңелле инструменталь музыка өстәл әзерләү, этикет кагыйдәләрен үтәү барасында чын элиталы бинада. Күз алдына китерү кыен, әмма монда Казанның 146-нчы лицей укучылары ашылар. Балалар белем алырга да, тәмле ашарга да өлгерә. Өстәвенә ашханәдә генә түгел, чын ресторанда. Рей Эстетика Россиядә 8 ел элек ачылган беренче мәктәп рестораны. У нас и так была неплохая столовая. Бездә булай да начар түгел иде, ләкин без үзгәрешләр теләдек. Балалар монда ашап кына калмыйча, үссен өчен заманча мөхит булдырырга теләдек. Үсеш сүзендә чын белем бирү процессы күз алдына тотыла. Лицей эчендә дөрес туклану турында сөйләшү дигән халыкара программа тормышка ашырыла. Балалар сәламәт ризык ашау турында гына түгел, этикет кагыйдәләрен өйрәнәләр. Төшке ашны ничек дөрес итеп туплау турында әңгәмәләр алып барыла. Шулай кагыйдә гамәлдә. Тәлинкәгә салабыз, күпме ашыйбыз. Мәктәптә бу процесска аерым игътибар бирелә. Балалар үз ата-аналарында өстәл артында дөрес тәртип кагыйдәләренә өйрәтә алалар. Они понимают, что они должны есть. Алар матур шартларда күңелгә хуш килерлек музыка белән дөрес ризык ашарга, приборлар белән файдалана белергә, аш этикетының нәрсә икәнен белергә һәм аңлы рәвештә сакчыл куллануның нәрсә икәнлеген аңларга төшенәләр. Мәктәп эчендә туклану системасы структуралы логистика нигезендә төзелә. Аның ярдәмендә сәламәт туклануны оештыру процессы белән идарә ителә. Башлангыч сыйныф укучылары көнгә 2-3 тапкыр ашый. Ата-аналар сыйныф җитәкчесе белән бергә көн саен туклану планын төзиләр. 5нче сыйныфтан балалар ризыкны мөстәкыйль сайлый. Укучылар ресторанга кергәндә алдан ук белем бирү карталары ярдәмендә талон алалар һәм аны ризык тарату урынында бирәләр. Ресторанда бүленеш бар, бу азык-төлек җире һәм туклану залы. Ашамлыкларны тарату процессын тизләтү өчен швед өстәле көзге тарату методы оештырылды, ягъни 2 чират төзелә. Зал саннар язылган таблицалар белән тулган. Һәр сыйныф кая утырганын аңласын өчен. Шартлы бүленеш шулай ук урындыклар төсе буенча бар. Бу чараларның барысы да пандемия белән бәйле рәвештә керелгән. Много что нужно организовать там. Анда эчке эшләр, шул исәптән эчке тикшерү дә. Пешекчеләр ничек эшләвенә дә күп нәрсә оештырырга кирәк. Моны директорның бер урынбасары башкара. Ул бу юнәлеш өчен җавап бирә. Тәрбия эшләре буенча директорның икенче урынбасары оешма белән шөгыльләнә. Беренчедән, сыйфатлы график, яхшы төзелгән логистика. Ничек сыйныфлар керә, нинди график белән сыйныф җитәкчеләре белән эшләү, мәсәлән, сәламәт туклану мәдәниятен үстерү буенча тәрбия чаралары үткәрү. Залда хакимиятчы эшли, ул туклану җирнең өчен залдагы хәлне контрольдә тота. Модератор азык-төлек җирендә эшләү белән шөгыльләнә. Ул дөрес туклану тәртибе һәм приборлар белән ничек ашарга аңлата. Көн саен ата-ана кизү тора, ризык сынау ясый, журнал тутыра. Анда фикерләре белән уртаклаша. Ресторанда шулай ук үз буфеты бар. Анда балалар натураль сок авыз итә ала.
була. Өлкән сыйныф укучылары өчен шын кофе эчү мөмкинлеге бар. Тик комплекслы төшке аштан соң гына баланың белем бирү картасының электрон системасы буенча төшке аш ашаганын тикшереп була. Карта ярдәмендә мәктәп директоры һәр укучы һәм укытучы буенча мәгълүмат булган куллану күләмен күзәтеп торырга мөмкин. Мәктәптә дөрес туклану мәдәният үстерүгә зур игътибар бирелә. Балалар төшке ашның файдалы һәм комплекслы булырга тиешлеген аңлыйлар. Иртән бу ботка, коймак, омлет, йогурт, төшке ашка аш, ит, балык, брокколи, яңа камыр ризыклары һәм кондитер әйберләре. Пешекче хөрмәтенә мәктәптә хәтта үзенең Светлана исемле десерты да бар. Светлана Кәримова 146-нчы лицейда пешекче булып менә инде 20 ел эшли. Мәктәптән китәргә теләге юк иде. Аңа балалар белән эшләү һәм шундый сизгер директор җитәкчелегендә эшләү ошый. Мин башта 5-нче дәрәҗәле пешекче идем. Хәзер 6-нчы дәрәҗәле пешекче булдым. Барысында эшләдем. Итле дә, онлы да эшләдем. Хәзер онлы да, гарнирларны да пешерәм. 146-нчы лицейдагы пешекчеләр үз хезмәте өчен лайыклы эш хакы алалар. Сервис күләте ярдәмендә һөнәри белем булмаган, әмма шул белгечлек буенча эшләргә теләгән кешеләрне эшкә алырга мөмкинлеге туды. Керешер алдыннан эш буенча уку курсларын үтәләр. Роберт Бикташев 146-нчы лицейдагы укучының әтисе. Мәктәптә мондый мөмкинлек турында белгәч, үзенең күптәнге хыялын тормышка ашырырга һәм пешекче булырга өчен курслар узды. Сентябрь аеннан мәктәп ресторанында эшли башлады. Мин баламның әтисе булуым белән түгел, пешекче һөнәренә омтылуы белән бәйле. Моңа хәл ителгән чор җитте. Курсларын тамамладым, монда эшләргә килдем. Мин кайнар цехта эшлим, ягъни гарнир, аш, компот әзерлибез. Менә бу безнең эш. Пәнҗешәмбе көнне мәктәптә эшлекле иртәнге ашлар үткәрелә. Анда шәһәрнең танылган кешеләре иртәнге ашка килә. Өлкән сыйныф укучылары сүзләренә караганда, бу чаралар хисле холыкта, аларга зур тормыш һәм социаль тәҗрибә алырга ярдәм итә. Эшлекле иртәнге ашта беренчеләрдән булып Татарстан Республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Мәктәпнең уйлаганны тормышка ашыру өчен акча каян килгән соң соравына, мәктәп директоры Диләрә Кәримова 8 ел элек ресторан ачуга муниципалитет 8 миллион сум акча бүлеп биргән дип җавап бирә. Ремонт үткәрелде һәм җиһазлар сатып алынды. Мы бережно относимся. Без сакчыл тотабыз, кадерләп карыйбыз. 7 елдан соң агымдагы елның сентябрына өстәлләр алыштырылды. Ә калганда бөтен интерьер шулук. Әлбәттә, җиһазларны ремонтлау зур мәсьәлә. Әмма биредә туклану департаменты кушыла һәм департамент безне хәзер барлык чыгымнар белән тәэмин итә. Быел 146-нчы лицей үзенең юбилеен 30 ел билгеләп үтә. Мәктәптә хәзерге вакытта 1540 бала укый. Туклану 2 сменада җитештерелә. Шулай булгач, мәктәп ресторанда эш кичкә кадәр тукталмый. Мәктәп җитәкчесенең җаваплы якын килүе һәм тырыш хезмәте мәктәп ашханасыннан ресторанны чыгарырга мөмкинлек бирде. Монда һәр вакыт чиста, тәмле һәм уңайлы. Тәмле теманы дәвам итик әле. Әмма бу елы ашхана, кафе һәм башка хезмәт күрсәтү өлкәсе өчен кадрлар әзерләүчеләр турында сөйләшик. Казанның халыкара сервис киләтендә студентлар өчен читтә ресторан ачарга планлаштыралар. Монда кейтерингка эшләү, яисә чараларга күчмә хезмәт күрсәтү өчен студентлар төркемен булдырырга телиләр. Әлеге колледж студентларына уку башыннан ук беренче курстан ихтыяҗ зур. Алар саны монда 1000-нән артык. Аларны гадәти укытучылар түгел, үз эшләренең чын осталары, махсус чакырылган экспертлар һәм остазлар укыта. Киләтне тәмамлап, кем булырга мөмкин? Эльвира Җамалетдинова сорауларга җавап әзерләде. Дәмит Тәңс 9-нчы сыйныфта пешекче булу теләге белән янды. Ул берничә елдан соң яхшы итеп әзерләргә генә түгел, әле тагын үз күнекмәләрен студентларга тапшырыр дип уйламаган да иде. Хәзерге вакытта Дмитриевның төп горурлыгы ул World Skills чемпионатларда алган бүләкләре. Начал участвовать в региональном чемпионате. Мин региональ чемпионатта катнаштым. Анда мин беренче урынны алдым. Алга таба мин милли финалга үттем. Анда 3нче урынны алдым. Киләсе елда мине төп составка чакырдылар. Аның белән йөри башладым. Милли чемпионат финалында мин инде профессионаллык өчен медаль алдым. Казанда Дмит кебек белгечләр аз. Шуңа күрә халыкара клиент пешекчеләр әзерләүгә бик җитди карый. Пандемияга кадәр алар төрле илләрдән белгечләр чакырганнар. Аларның күбесе Россиядә калырга карар кылган. Шулай Евгений Сидоренко Прагадан кайтты һәм озак вакытлар танылган рестораннарда пешекче булып эшләде. Хәзер ул белемнәрен клиент студентларына тапшыра һәм моның белән бик горурлана.
Мне хочется, чтобы таких поваров... Мин үзем кебек пешекчеләр күбәюен телим. Мин бәйгедә укый торган балалардан башларга уйладым. Әгәр дә без аларга ничек эшләргә, ничек әзерләргә кирәклеген күрсәтсәк, алардан үз эшләренең профессионаллары үсәчәк. Казанда коронавирус пандемия өчен кадрлар кытлыгы белән бәйле проблема барлыкка килде. Рестораторларның күбесе белгечләрне килиятта эзли башлады. Студентлар алардан төрле дисциплиналар буенча практика узалар, һәм кайберләре хәтта каникулларга эшләргә кала. Домашняя столовая шелтәрен гамәлгә куючы инде берничә ел халыкара килият белән хезмәттәшлек итә. Чыгарылыш сыйныф укучыларының күбесе нәкъ менә аларда эшли. Без сервис күләяте белән инде 3 ел хезмәттәшлек итәбез. Алар безнең ашханәләр өчен кадрлар эзли. Бирдә әзерлек бик яхшы бара. Безнең егетләр менә Савелий, Адель, алар безнең ашханәләрдә практика уздылар. Ә җәй көне алар инде профессиональ пешекчеләр кебек эшләделәр. Халыкара сервис килиятендә студентлар пешекче эшеннән тыш бьюти сферында өйрәнәләр. Эстетик хезмәт күрсәтү технологиясын алар комплекста уза һәм косметологиядә барысын да белә. Кызлар инде беренче курслардан ук теләсә нинди шартларда эшли башларга мөмкин, хәтта өйдә дә. Халыкара килиятта студентларны эшкә урнаштыруга аерым игътибар бирелә. Аларның еллык чыгарылышы 100% эшкә урнашу белән 100-гә якын кеше тәшкил итә. Килият укучылары яхшы нәтиҗә күрсәтәләр. Моңа Казан рестораторлары ассоциациясының башкарма директоры Галина Шәрифетдинова инанды. Ул республиканың студентларга үз һөнәре буенча яхшы эш табарга ярдәм итәргә әзер булуын раслады. Безнең өчен студентлар һәм чыгарылыш сыйныф укучылары шундый кыйммәтле звено булып тора. Без аларга бу өлкәгә килсеннәр өчен ярдәм итәргә әзер. Без уңайлы шартлар тудырырга, кеше укый икән, ирекле график бирергә әзер. Иң мөһиме, эшче куллар булсын. Килиятта пешекче, кондитер, кунакхана эше, эстетик хезмәт күрсәтү технологиясе, логистика эшчәнлеге, коммерция эшләре буенча 1000-гә якын студент белем ала. Инде бүген мәгариф учреждениесе эш бирүче предприятиелар белән тыгыз элемтәдә эшли. Аерым алганда бүгенге көндә Татарстанның 130дан артык предприятиесе һәм оешмасы белән хезмәттәшлек турында килешүләр имзаланды. Лондонның Арсенал футбол клубы үз сафларына 4 яшьлек спортчыны кабул иткән. Ингушетиядә малайлар дөнья рекордларын куя. Бу хакмы Нияз Рахман дөресен сөйләп, алда аның балалар һәм мәгариф дөньясыннан иң кызыклы интернет яңалыклар турында автор рубрикасы. Сәлам дуслар, бу көзге каникуллар атнасы. Яңа ел алдыннан бераз гына көй җыеп ала торган чак. Урамда моңсу рәхәтләнеп җылыда өйдә утыра торган вакыт. Интернеттагы иң кызыклы яңалыкларны без күрсәтербез. Бүген сезгә коткаручылар, яшь спортчылар һәм башка кызыклы яңалыклар хакында сөйләрбез. Ул утка да, суга да керергә мөмкин. Мәскәү өлкәсендә яшәүче 13 яшьлек Алена Большакова турында нәкъ менә шулай дип әйтергә була. Кыз үзе юн армия вәкиле, мылтыктан ату белән шөгыльләнә, авыр шартларда яшәү серләрен өйрәнә. Ул гында түгел, кыз әле суга батучыларын да коткара икән. Җәй көне дуслары белән ял иткәндә, Алена суга батучы бер 5 яшьлек малайны күреп ала. Шунда ук елгага сикерә һәм аны яр буена алып чыга. Баксаң малайның куллары ыйган һәм шул рәвештә ул аздан гына төпкә китми кала. Әле ярый, Алена янәшәдә була. Ниһаять батыр кызга коткаручылар махсус билге тапшырды. Батырлыкны күрә һәм бәяли белү бик мөһим. Я просто сделала то, что нужно было. Я просто помогла человеку. Ингушетиядә 2 малай дөнья рекорды куя. Сүз отжимания, ягъни гәүдәне күтәрү хакында. 11 яшьлек Абдулрахим Гатагазов 11 сәгать 11 минут һәм 11 секунд дәвамында үз гәүдәсен шуның кадәр вакыт эчендә планкада тота. Һәм 8 яшьлек Ибрахим Лянов 11111 тапкыр отжимания ясый. Шунысы кызык, бу рекорд моңа кадәр 1940 елда японлы Минору Йошида тарафыннан билгеләнгән була. Ул бер туктаусыз 10500 тапкыр гәүдәсен күтәргән. Хәзер яшь спортчылар өлкәннәрен дә уздырып, дөнья рекордларын куя. Булдыралар. Бүгенге менә шулар иде. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә социаль челтәрләрнең геройлары була аласыз. Безнең аккаунтларыбызга язылыгыз, видео яңалыкларыгыз белән уртаклашыгыз. Иң кызыклыларын тапшыруыбызда күрсәтербез. Кеше бары тик үз көченә ышанган җирдә генә уңышка ирешә, дип язган алман философы материалчы Людвиг Андреас фон Фейербах.
Оның белән килешмәү мөмкин түгел. Үз көчегезгә һәм мөмкинлекләрегезгә ышаныгыз. Сау булыгыз.